Бүгінгі кешкі сәлемебез Самара шәһәренә оша. Үзенең алтын юбилейын Әхмәтле авылында туып үскән милләттәшебез Айбулатов Ильяс Рәшит улы каршылый. Аңа 50 яшь тула. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан Тольятти шәһәрендә гомер кичерүче энесе Расим, килене Гүзәл, племяннигы Илнур котлыйлар. Авыл баласы булып туган абыем бик күпләргә үрнәккә куярлык шин ир-ат. Ул башлап авылда мәктәпне тәмамлый. Аннары Ульяновск шәһәренә төзүчелек техникумына укырга керә. Кулына белгеч кәгазен алып янәдән авылга кайта. Һәм Алга колхозында прораб булып намуслы хезмәт итә. Эшләү дәверендә алдынгылар рәтендә була. Кызганычка каршы, колхозлар таркалу вакыты җитә. Шунда ул 2001 елны Самарага гаиләсе белән күчеп китә. Һәм анда да үз һөнәре буенча бүгенгесе көнгә кадәр прораб булып эшли. Ул тормыш иптәше, яраткан җиңгәбез Галия белән матур гаилә корып 2 бала үстерәләр. Аны белгән һәм таныган бар авылдашлар, хезмәттәшләре дә хөрмәт итә. Ә миңа һәм минем гаиләмә килгәндә ул олы горурлыгыбыз, нык таянышыбыз һәм ышанычыбыз булып тора. Араларда чакрымнар булса да, күңел арасында бер нинди киртә юк. Аллага шөкер, туганлыкны белеп, матур аралашып яшибез. Көн сайын сиңа карым да һәм берне әйтәм, күзләрем генә тимәсен дим. Тәнеңә, җаныңа Раббым сәламәтлек бирсен, иман байлыгына тулып гомер кичер абыем. Алтын юбилеең белән котлыйм сине, теләкләрнең теләп изгесен. Һәм әлбәттә, шуны телим сиңа, син үзеңә ниләр телисең. Син үзеңә шундый сәламәтлек телә, карамасын авыртып та бер җирең. Яшьлектәге кебек, тәнең авыртмыйча узсын синең бөтен гомерең. Күңел тынычлыгы телә син үзеңә, авыртмасын күңелең, көймәсен. Жан ярасы ясар, кайгы-хәсрәт урап узсын сине. Килмәсен. Озын гомер әгәр теләсәң, хәерлесен бир дип тә сора. Гомерләрнең хәерлесе бездән генә түгел, якын кешеләрдән дә бик тора. Якын кешеләргә сәламәтлек, игелек һәм изгелекләр бир диген. Башкачага китсә, кызыгы бетә, хәере китә кеше гомеренең. Син бәхетле, хатының янәшәңдә, шундый бәхет телә балаларга, ил көннәргә тыныч күкләр телә. Үзеңнән сып килгән буыннарга. Гаиләңә терәк, син аларга кирәк, булып яшәү язсын алгы көннәрдә. Тигезлектә яшәп бергә картайыгыз, артып торсын сезнең гаилә дә. Өең җылы, табының бай булсын, атың булсын һәр чак җигүле, һәр тарафтан муллык карап торсын, һәр бер эшең булсын шигүле. Борчы мәшәкатьләр хәттин ашып китсә, уң кулыңны күтәр дә өскә. Кинәт кенә менә булай аска ыргыт, үтә бу дөньяда бар нәрсә. Кадерле Ильяс Рәшитович, алтын юбилеегыз котлы булсын. Бер туган энегез гаиләсе белән юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың